наверное, кроме меня и мэра города. Никто не верил, что мы вот это дело сможем. Башкалар шикләнсә дә максатыбызга ирештек дип сөйләде Рөстәм Гатин безнең каналда узган телемарафонда. Аның исеме хәзер республика халкына яхшы таныш. Ярчаллы эшмәкәре Лисичанск халкын кайнар ризык белән тәэмин итә. 25 ел буе минем эш кеше ашатудан гына тора. Бүтән тормышын үзгәрткән карарны Рөстәм Гатин октябрьдә кабул итә. 6 егет җыелаларда үз теләкләре белән Лисичанскига юл тоталар. 40 кухнясы оештырып кешеләрне ашаталар. Ярчаллы хакимияте ризыклар белән тәэмин итеп тора. Эшне башлаганда 1000 кешене ашатсалар, хәзер 5 тапкырга күбрәк. Көненә 5000 кеше ашатабыз. Һәр көнне анда шәһәр кешеләре, табиблар, авыручылар, администрация кешеләре. Декабрь айында Татарстан рәисе эшмәкәргә фидакар хезмәт өчен медален тапшырды. Бу бүләк минеке генә түгел, бөтен команданы кыды Рөстәм Гатин. Клубыбызда автомат тотмасак та, безнең эш бик кадерле дип уйлыйбыз. Шуңа без горурланабыз. Үзебезнең илнең машинасы Нива белән бардым. 5000 километрга якын уздым барып кайтуга. Кешеләргә ярдәм итәргә алынган тагын бер зур йөрәкле кеше Илдар Гайсин. Ул да Ярчаллыдан. Җәй уртасында үз машинасына утырып Донбасс якларына, Волноваха шәһәренә юл тота. Гади халыкка ату шартлауларда җимерелгән йорт җирләрен төзекләндерергә, үй җиһазларын ремонтларга булыша. Башта беренче көннәрдә, беренче әбиләргә килгәндә ниндидер бер ышанмаганрак төрсле туйгылар бар иде. Менә син бер үзең нәрсә эшли аласың, син нинди ярдәм күрсәтә, синең бер нинди материалың да юк дип әйтә торганнар иде. Апа, мен әйтәм, бабушка, мен әйтәм, әйдә посмотрим, мен әйтәм. Башта эшләп карыйк, аннары сез күрерсез. Мен инде шул кул астында булган әйберләр белән төзәтә идем. Әбиләрнең миңа карашы үзгәрәдер иде. Кемнең түбәсеннән су үтә, кемнең тәрәзә пыялалары коелып төшкән, кайбер өйләрнең шартлаудан соң карар җире дә калмаган була. Бер ай дигәндә 20 йортта яшәүчеләргә ярдәм итә ул. Җәй айларында якташыбыз кабат юлга кузгалырга уйлый. Пришла мысль, а где-то надо ведь греться. Тагын бер хәйрияче Яшелүзәннән Алексей Чигаров. Ул тимердән буржуйкалар ясап хәрбиләргә озата. Иске машина дисклары бүлмәне җылыта, әйберләр киптерә һәм ашарга пешерә торган мичләргә әйләнә. Бер кешедән башланган эшкә бер атнадан 15 ир-ат кушыла. Бүгенгә алар яу кырындагы егетләргә 100 буржуйка җибәргән. Алексейның бу эшен республика җитәкчелеге дә билгеләп узды. Аңа рәхмәт белдерделәр. Олы йөрәкле кешеләр безнең янәшәбездә. Илгиз Шәкуров, Яңа Гасыр каналы.